жители Азнакаева, гости нашего города. С наступлением весны у нас участились количество пожаров. Буквально за неделю их произошло 11. Это для нас, скажем, такой большой рекорд. Такого еще в истории не было, чтобы за такой короткий промежуток времени такое количество пожаров. Дело даже не в количестве этих пожаров, а в опасности, которые они несут. Если посмотреть на природу, выйдя за город, то увидим большую растительность, почти человеческий рост. И такие сильные ветра установились, порывистые, которые разгоняют огонь в случае его возникновения на большие расстояния, практически со скоростью 10-15 км в час движется огонь. Это мы наблюдали на пожаре в Щелпах, когда загорелось поле, и от поля существовала угроза населенному пункту. В течение 30 минут расстояние 7-8 километров огонь дошел мгновенно до деревни. Большими усилиями удалось удержать огонь, подразделением пожарной охраны до прибытия специальной техники тракторов. Поэтому происходят повсеместно пожары, практически одновременно, не то что повсеместно, даже и одновременно, в 3-4 местах. Силы и средств пожарной охраны всех видов надо сконцентрировать таким образом, чтобы везде вовремя успеть. Но есть угроза, что, возможно, не успеем, поэтому ваша бдительность, вовремя сообщение от наших граждан и помощь в тушении пожаров нам необходима. Дождей пока не предвидится, надеемся на дождей, но до них у нас ситуация очень сложная. Также произошел пожар в лесном массиве, тоже с большим ущербом для леса. В лесном массиве еще хуже ситуация складывается с растительностью. Годами некошенная трава уже не то что стоит, уже она повалена и большим слоем. При тушении такого пожара практически производим как тушение торфяного пожара. А их очень-очень сложно тушить. Без промочки данная растительность не тушится она. Появление небольшого ветра опять его раздувает и его опять перебрасывает на большие расстояния. То есть вот этот пожар лесной сзади Урняка он произошел. Мы его даже в первоначальном этапе даже не поняли, не определили площадь того, сколько огонь прошел. Участвовали в тушении пожаров около 4 гектаров, а по оценке оказалось, что он уже охватил около 10 гектаров растительности леса. Поэтому еще раз, уважаемые граждане, во-первых, мы просим и требуем, чтобы люди, не разжигали, исключили разжигание костров, поджига травы, а потом, если это произошло, своевременное сообщение и помощь нам в тушении. То есть вот на эти факторы мы на вас рассчитываем. Сәмсіз Азнакай халқы һәм Азнакай районында Азнакай район қонақтары. Соңғы 3 көндә кояшлы булсыз көннәр торды һәм дә инде янгын куркынычлыгы шушы көннәрдә кискен артты. Безнең ел башыннан 22 янгын очрагы теркәлгән иде. Соңгы 3 көндә шушы 11 очрак янгын үләннән һәм дә алар статистик учеты буенча шулай ук пожар булып аталалар. Һәм дә инде безнең былтырга караганда бу инде күпкә артып янгын очрагы теркәлде. Безнең 1 январдан закон үзгәрү нәтиҗәсендә инде йорт тирәсендә һәм дә инде буыннарда, урманнарда учак ягу, сухостойны ягу һәм дә инде шүп чарларны ут белән ягып юкка чыгару бу катгый тыела. Моның өчен административ җаваплылыкка тартылу каралган. Әгәр дә инде
кешеләр учак яга икән, яки инде шүпкә үтертәләр икән, без граждан булуына карамастан, должностной яки юридик затлар булуына карамастан, алар штрафка тартылачаклар. Безнең бүгенге көндә спутник аркылы мониторинг бара. Бер генә янгын очрагында яшереп калып булмый, ул күренәчәк. Һәм дә инде үттерткәннән соң буквально берничә минуттан инде безгә хәбәр килеп җитә термоточка дигән приложение буенча. Шуңа үтенеп әйтәбез, һәм дә инде запрет, чын-чынлап запрет, ут ягуны тыелырга кирәк. Һәм дә инде янгын очрагын ишеткән чиракта бу инде авыл җирләрендә карала, авыл халкы ярдәмгә, авыл глава сельскохозяйственного бер үзе генә аны сүндерә алмый. Һәм дә бездә менә Рөстәм Тагирович әйтеп китте, бер генә янгын чирагы түгел, 5-6 шәһәр бер юл тур килә янгын чирагы район буенча. Аның бөтенесенә дә реагировать итәргә дә авыр, җитешә алмыйбыз. Шуңа авыл халкы әгәр дә төтен күрәсез икән, аны кемдер килеп сүндерә тиеш түгел, үзегезнең йортларыгызны саклар өчен без инде менә шул добровольный дружиналарга берләшеп, менә шу янгын чиракларын сүндерүебезне сорап калабыз һәм дә телибез шушны. Бергәләп көрәшсәк кенә без бу янгыннарны бетерә алабыз һәм дә инде үзебезнең йортларыбызны һәм дә авылларыбызны саклап кала алачакбыз. Берәмлек техника, 30 шәшү комплексы, 170 шәшкеш, туман тибындагы 20-гә якын ашлама кертү һәм башка мөһим агрегатлар җәлеп ителеп, районда язгы кыр эшләре башланып китте. Агымдагы елда районның 100 мең гектар җирендә язгы кыр эшләре башкарылачак. Аның 58 мең гектарга якынын бөртекле культуралар, шуның 35 мең гектарын язгы бөртекле культуралар алып торачак. 17 мең гектардан артык мәйданда күп еллык үләннәр, 22 мең гектардан артык мәйданда көзге культуралар тырмалана һәм тукландырыла. Бүгенге көнгә барлыгы 7,5 гектарда көзге культуралар, 4,5 гектарда күп еллык үләннәр тукландырылган. Күп еллык үләннәрне тырмалау, дым каплату эшләре дә тулы куәтенә бара. Үткән атнада, җомга көнне Агросила җәмгыятенең Азнакай агрофирмасы да язгы чәчүгә керешеп, 60 гектар мәйданда арпа чәчте. Шимбә көнне Таллыбүләк хуҗалыгына караган Карамалы авылы басуында авыл хуҗалыгы белгечләре, аграрийлар район җитәкчелеге белән берлектә язгы чәчүгә старт бирелде. Беренче орлыклар төшәсе басуга район җитәкчелеге, барлык хуҗалык белгечләре, авыл җирлекләре башлыклары, ветераннар, хәтта балалар да җыелды. Йомырка тәгәрәтеп, игенчеләр чәчүгә керешкәнче, аграрийлар каршында чәчү барышында техника куркынычсызлыгы, югары уңыш алуның асылы һәм башка төп сораулар буенча семинар киңәшмәдә узды. Анда район башлыгы Марсель Шайдуллин, Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев та катнашты. Азнакай игенчеләре бу ел язын 14 мең гектарга якын будай, 18 мең гектарга якын арпа, 932 гектар солы, 1017 гектарда борчак, 570 гектар карабудай, 451 гектар орлыкка кукуруз, 12175 гектарда техник, 28457 гектарда терлек азыгы культуралары чәчәчәк. Bütün хуҗалыкларга, bütün фермерларга, инвесторларга бурыч куелды. Бүгенге көндә менә арпа чәчә башларга, аның өчен bütün әйбер дә бар. Тракторлар да әзер, механизаторларның да кәефләре яхшы, семинарларыбыз да бар, алынган вакытында дөрес иттереп урыннарда эшне оештырырга кирәк. Иртәнге 5-тән башлап, төнге 10-га, 11-гә хәтле үзебезнең управлениебез, менә үзебезнең ветераннарыбыз белән, контроль белән шулай эшләргә кирәк. Мин барлык авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә, барлык үзебезнең белгечләребезгә уңышлатырысы килә, исән-сау гына язгы кыр эшләрен башлап җибәрдек. Исән-сау гына, матур гына шушы 9 майларга, Алла белсә, тамамларга яхшы гына еллар килсен, имен еллар килсен, изге айлар, Рамазан айлары, барыбызга да исән-сау булырга, матур итеп язгы кыр эшләрен
үткәрергә язсын. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев та авыл хуҗалыгы белгечләренә, игенчеләргә киңәш тәкъдимнәрен җиткерде. Ел үзенчәлекне килә, ул һәр елның үзенә күрә үсемләре бар бит инде аның. Бу ел менә без күп мөхәрләр бар, ялар барсы да югалдылар. Шуның өчен җирдәгедән бик тиз югала. Һәр бер сәгате санаулы. Халык юкка гына әйтмәгән бит инде аның язын бер көнне елны туйдыра дип. Шуның өчен шушы таләпләрне үтәгән чиракта Азнакай үзенең еллык республика тоткан орнын тәэмин итә алачак. Халыкның булай мин әйтергә күңеле көр, механизаторлар орыннарда күп кенә ремонт эшләре башкарылган, яңа техникалар алганнар, аштамалар кайткан. Менә хәзер биологик усул белән, химик усул белән орлыкларны эшкәртү, аларны саклау буенча алып бара торган эш. Республика күләмендәге авыл хуҗалыгы министрлыгыннан килгән таләпләр, алар барсы да миңа калса урында дөрес итеп кулланыла һәм бүгенге көнне инде без һәр бер агрегатның аның җитештерүчәнлеген дә тәэмин итәргә тиеш һәм якын арада шушы эшләрне башкарып чыгарга кирәк. Чөнки җирдәге дым булганда гына орлык үсә ала. Җирдә дым булса, аны башак бирә ала. Орлыклар, техника әзер, алдынгы механизаторларга елдагыча кызыксындыру чаралары да каралган бу ел. Вакытны кулдан ычкындырмыйча, бар көчне шәшүгә юнәлтеп, исән-имин көзен уңышта җыеп алырга язсын дигән изге ният белән игенчеләргә булган теләкләрдән һәм дин әһелләренең изге дуаларыннан соң җиргә йомырка тәгәрәттеләр. Борынгыдан килгән йола буенча йомырка никадәр ераграк тәгәрәсә, уңыш шул кадәр яхшырак була имеш. Аннан ул йомыркаларны җыеп ашау да мәслихәт. Әнә шушындый күтәренке рухта Таллыбүләк хуҗалыгы бу көнне 130 гектарлы басуда арпа чәчүгә кереште. Азимайлары без әйбәт кенә чыгып килә. 1000 гектар азимай чәчеп калдырган иде. Алар әйбәт кенә чыгып килә. Аларны ашамы белән кулландырдык. Инде уже чәчүгә керешәбез. Азнакай районы быел да язгы чәчүгә республика күләмендә беренчеләрдән булып кереште. Һава торышы уңай булганда, язгы чәчүне вакытында һәм исән-имин башкарып чыгып, алтын көздә икмәкләрне куанып җыеп алырга да язсын. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шихудинова 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор» от и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку.
Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.